География, тарих, математика, сәнгать, музыка, әдәбият, телләр һәм башка бик күп төрле темаларга булыр безнең бүгенге сорауларыбыз. Бүген акыл батыл тапшыруында Алсу һәм Зөлфия исемле укучылар көч сынаша. Белем батылында кайсы өстен чыгар? Бүген тапшыру ахырына белербез. Хәзер үзләре белән танышыйк. Сөз кызлар сезгә, Зөлфия, сиңа. Исәнмесез, минем исемем Зөлфия. Мин 2нче татар гимназиясендә белем алам. Мәктәптә бик тә инглиз телен һәм геометрияне укырга яратам. Бу фәннәр мине илһамландыра һәм минем алар булып чыга. Буш вакытымда йөзәргә һәм язарга яратам. Афәрин кызлар, бик ачык, матур сөйләшәсез. Уен дәвамында шулай булыр дип өметләнәм. Алсу белән дә танышыйк. Сәлам, минем исемем Алсу. Мин 2нче татар гимназиясендә укыйм. Аеруча алгебра дәресләрен яратам. Шулай ук татар теле дә мине бик кызыксындыра. Шулай ук мин мәктәптә активистка, төрле мероприятияләрдә катнашам. Нинди чаралар инде ул син катнашкан? Төрле квест уеннарын оештырабыз мәктәптә, радио безнең алып барабыз мәктәптә. Сәлам, дуслар. Эфирда Дуслык радиосы дип. Бүген Дуслык радиосы әһелләре бездә уйный икән. Инде радио алып баручыларны белемен бүген сынап карарбыз. Сез уенга әзерме? Әйе. Төннәр буе укыдыгызмы? Әйе. Ярый, мин сезгә уңышлар телим. Уеныбызны башлыйбыз. Шаян ТВ каналында акыл батыл тапшыруы дәвам итә һәм без кызлар белән беренче турны уйнарга керешәбез. Бик актив кызлар безгә бүген килгәннәр. Әйдәгез әле уенның кагыйдәләре белән таныштырам. Беренче турда сезгә барлыгы 3 сорау яңгырый. Һәр сорауга җавап варианты бирелә. Сез баларны үзегез куясыз 0-дан алып 10-га кадәр. Әгәр дә җавап вариантыгыз дөрес икән, сезгә бу бал куела. Әгәр дә ялгыш икән, димәк, балыгыз гомуми исәптән алына. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Сорауларыгыз бармы? Юк. Минем сезгә сорауларым бар. Шуңа күрә беренче сорауга күчик. Җирнең су сөрүе ничек атала? Бу сорауга беренче булып Алсу җавап бирер. Ничә бал белән бәялисең? 10 бал. Географияны яхшы беләсең инде алайса. Әйе. Ярар. Зөлфия ничә бал бирә? 10 бал. Зөлфия да 10 бал. География укытучыбыз кем? Бик яхшы укытучы безнең географиядә. Яхшы. Алайса, әйдәгез җавап вариантларын тыңлыйбыз. Биосфера, литосфера, атмосфера, гидросфера, ноосфера, техносфера. Алсу, син җавап биргәнсеңме? Җирнең су сөрүе ул гидросфера. Ярый. Кабул иттем, Зөлфия. Мин дә Алсу белән килешәм. Җирнең су сөрүе ул гидросфера. Үзеннән күзәйтеп бирә, гидро ул бит инде безнең су, шулай бит. Шуңа гидросфера, җирнең су сөрүе бик дөрес. Инде укытучы әйтә аласыз. Кешеләр сезгә география укысын. Дәвам итәбез. Инде хәзер чират татар теле дәресенә. Килешләрне беләсезме? Әйе. Алайса, киләсе сорауыбыз сезгә бик җиңел булыр. Төшем килешендәге исемнәр нинди сорауларга җавап бирә? Шулай яңгырый безнең сорауыбыз. Зөлфия, бу очракта син беренче булып җавап бирерсең. Ничә бал бирәң? 10 бал. 10 бал куя Зөлфия. Алсу. 10 бал. Бик югары баллар уйнатабыз. Димәк, җавап вариантларын, сорау вариантларын укыйбыз. Кем нәрсә, кемнең нәрсәне, кемнең нәрсәнең, кемгә нәрсәгә кая, кемнән нәрсәдән, кемдән нәрсәдә кайда. Төшем килешендәге исемнәр нинди сорауларга җавап бирә, Зөлфия? Төшем килешендәге исемнәр кемне нәрсәгә дигән сорауларга җавап бирә. Кабатла әле җавабыңны. Кемне нәрсәне дигән сорауларга җавап бирә. Ярый, кабул иттем. Мин дә Зөлфия белән килешәм. Кемне нәрсәне сорауларын. На җавап бирә исем сүз төркеменә кергән сүзләр. Шулай бит төшем килешендәге. Чынлап та төшем килеше кемне нәрсәне дигән сораулар белән килә. Бик дөрес булды, кызлар. Афәрин. 3нче сорауга күчәбез. Янәдән география дәресен искә төшерәбез. Сез нинди күлләрне беләсез? Географиядан. Россиядәге күлләрне өйрәнәбез. Мәсәлән, шул Байкал күлен, Ладога күлен бик танылган күлләр инде алар. Ярый, менә җавап вариантлар арасында чынлап та бу күлләр бар, ләкин сорауны
яңратмыйча булмый. Дөньядагы иң тирән күл. Шулай дип яңгырый соравыбыз. Бу сорауга беренче булып Алсу җавап бирер. Шәрат буенча ничә балл белән бәялисең? 10 балл белән бәялим. Бик үз-үзенә ышанган кызлар икән бу. Зөлфия ничә балл? Шулай ук 10 балл. Уңышлар телим. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Чад, Ладога, Эйр, Титикака, Байкал, Таймыр. Дөньядагы иң тирән күл. Дөньядагы иң тирән күл дип мин Байкал дип саныйм. Үзебездәге Байкал күле. Ярый. Мин дә әлбәттә Алсу белән килешәм. Минемчә дә дөньядагы иң тирән күл ул Байкал күле. Сезнең белән бәхәсләшеп торуның мәгънәсе юктыр инде. Чынлап та Байкал дөньядагы иң тирән күл. Афәрин, кызлар, максималь баллар җыйдык без сезнең белән. Кәефләрегез ничек? Әйбәт. Алга таба нинди планнар? Югары баллар җыярга. Шулай ук инде. Ярый, уңышлар телим. Киләсе турыбызга күчәбез. Икенче турыбызны башлыйбыз. Икенче тур безнең гадәттә тәртип төзү. Хронологик тәртип манда яки зурысыннан кичкенәсенә таба урнаштырумы. Ул мән тәртип төзергә кирәк булачак безгә. Бүген без математика өлкәсеннән сезгә бирем әзерләдек. Математика белән дуслыгыгыз ничек? Әйбәт. Зөлфия геометрияны яратам диде бугай инде. Геометрия нәрсәсе белән ошыйсың сиңа? Минем визуализациям бик яхшы бара. Шуңа күрә геометрия дәресе миңа яхшы бирелә. Мин чертежларны, төрле рәсемнәрне бик яхшы, Теоремалар, аксиомаларны. аларны яхшы истә тотырга бик уңайлы миңа. Беләсеңме, геометрияны яраткан кеше адвокат булырга мөмкиннәр икән, син аны беләсеңме? Чынлапмы? Юк, белмәгән идем. Менә шундый факт бар икән. Адвокат булырга теләүчеләр күбесе геометрияны ярата икән. Ә сез киләчәктә кем булырга телисез? Минем киләчәктә табиб буласым килә. Ни өчен? Кешеләрне дәвалыйсым, аларга яхшы эш эшлисем килә, чөнки бу бик яхшы эш, ул бөтен җирдә кирәк дип уйлыйм. Афәрин, бик яхшы синең фикерләрең. Ә Зөлфия киләчәктә кем булырга Мин тели? әле бу сорау турында уйланам, мин әле сайламадым үземнең юлымны. Киләчәктә сайлармын дип өметләнәм. Шулай булсын, инде әйдәгез хәзер бүгенгә биремне тыңлыйк. Түбәндәге зурлыкларны кечкенәсеннән зурына таба урнаштырыгыз. Бүген безгә үлчәү берәмлекләре бирелгән. Бу сорауга беренче булып Зөлфия син җавап бирерсең, шуңа күрә ничә балл куясың? 10 балл. 10 балл уятабыз Зөлфия белән. 10 балл. Уннан төшмибез дисез инде. Ярар. Әйдәгез җавап вариантларын тыңлыйк. 1 центнер, 100 грамм, 3 тонна, 1000 миллиграмм, 45 килограмм. Иң кичкенәсеннән башлап зурысына ул башта 1000 миллиграмм, аннары 100 грамм, аннары 45 килограмм, аннары 10 центнер, аннары 3 тонна. 3 тонна иң авыры дип саныйсың инде син. Ярый, кабул иттем. 3 тоннада ничә килограмм? 3000 килограмм. Монысы дөрес, әлбәттә. Менә гомуми җавабың синең дөресме, юкмы икәнен хәзер белербез. Алсу җавабын тыңлыйбыз. Минемчә иң кечкенәсе ул 1000 миллиграмм, аннарысын 100 грамм, 45 килограмм, 10 центнер һәм 3 тонна. 10 центнерда ничә килограмм? 10 центнерда 1000 килограмм. Бик дөрес, чынлап та кызлар. 10 миллиграмм инде безнең бик әз күләмдәге зурлык була. 100 грамм, 45 килограмм, 10 центнер, 3 тонна. Бик дөрес җавап бирдегез. Афәрин, унар бал һәркайсыгызга да. Сорау бераз гына кыенрак булса да, сез бик тиз бу бирене үтәп чыктыгыз. Шулай яхшы уку өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Яхшы укучы булу өчен. Әлбәттә, түземле булырга кирәк. Аны ташлап калдырып миндә булмый дип әйтергә түгел, аны ахырына хәтле җиткереп карарга кирәк, аңларга тырышырга. Сез инде шулай дип, димәк, дәресләрне әзерлисез, үзегез эшлисез инде. Ярый. Әйдәгез, без сезнең белән бу турыбызга йомык ясыйбыз. Гомуми исәп безнең 40-ка 40.
Әле былай тигез барган юк иде безнең. Беренче тапкыр шундый вакыйга. Киләсе турыбыз нәрсә күрсәтер? Бераздан белербез. Өченче тур артык җавап дип атала. Без бу юлы сезнең белән артык сүзләр, артык җавапны сөйләргә тиеш булабыз. Әлбәттә, инде бу турда да балларны үзегезгә үзегез куясыз. Исегезгә төшерәм. 0-дан алып 10-га кадәр. Гел 10 гына балл куймасагыз да була. Бу әлбәттә шаяру, ансы сезнең ихтыярыгызда. Әгәр дә сезләр зер булсагыз, сорауларыгыз булмаса, юкмы? Юк. Әйдәгез сорауга күчик. Тезмә саннар. Шулай яңгырый безнең беренче сорауыбыз. Бу сорауга беренче булып Алсу җавап бирер. Алсу, ничә балл белән бәялисең? 10 балл белән. Ярый, Зөлфия. Шулай 10 балл. Яхшы, җавап вариантларын тәкъдим итәм. 29, 33, 44, 11, 1900, 326. Тезмә саннар. Артык җавап вариантын сөйләйбез. Минемчә, ул 11 сүзе тезмә сүз түгел. Ни өчен? Чөнки ул 2 тамырдан тора, 10 һәм 1. Һәм ул кушылып языла. Бәлки без хата ясаганбыздыр. 29 мәсәлән, кушылып языладыр. Юк, ул кушылып язылмый. Ярар. Менә Зөлфия сиңа килешәме икән? Мин килешәм Алсу белән 11 саны ул тезмә сан түгел. Ул кушма кушма дисез. сан. Тезмә сан нинди була соң? Тезмә сан ул беренчедән аерым языла торган саннар, һәм аларның һәрберсе тамыр булып торачак инде. Үзе тамыр булып тора. Чынлап та бик дөрес, 11 сүзе 2 тамырдан тора, һәм ул тезмә сүз түгел. Бик дөрес җавап бирдегез, Сәфәри. Халык аваз иҗаты әсәрләре дип яңгырый. Киләсе сорауыбыз. Бу сорауга беренче булып Зөлфия җавап бирер. Ничә балл белән бәялисең? 10 балл белән. Әлбәттә, инде сорап та торасы юк. Алсу ничә балл куйганы? Шулай 10 балл. Шулай ук 10 балл. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Мәкаль, табышмак, повесть, әкият, халык җырлары, риваять. Кызлар, җавап бирергә әзерме? Әйе. Минемчә, повесть ул халык авыз иҗатына керми торган әдәби жанр. Искә төшереп үтмәссең икән, халык авыз иҗаты ул нинди әсәрләр? Халык авыз иҗаты ул халык туплаган, халык үзе язган, аның бердән-бер авторы булмаган әсәрләр. Повестларның күбесенчә авторлары инде билгеле була безгә. Мин шулай ук повесть дип уйлыйм, чөнки Зөлфия әйткәнчә, без повестларны укыганда аларның гадәти авторлары була. Гадәттә була. Булмаса инде исемсез автор була инде, димме? Бик дөрес җавап бирде, чынлап та. Халык авыз иҗаты әсәрләренә мәкаль, табышмак, әкият, халык җыры, риваятлар, барысы да халкыбыз туплаган мирас. Афәрин кызлар, 3нче сорауыбыз тагын да җиңелрәк. Нигә авыр? Яшелчәләр дип яңгырый безнең киләсе сорауыбыз. Бу сорауга беренче булып Алсу җавап бирә, ләкин 10 баллны сезгә сразу куям. Шуңа күрә 10 балл. Һәрберегезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Кыяр, помидор, кәбестә, карлыган, шөгендер, кишер. Минемчә, карлыган, чөнки ул җиләк җимеш һәм ул баллы. Шуның өчен минемчә ул яшелчә түгел. 10 балл куябызмы? Әйе, 10 балл әлбәттә. инде. Нишләргә мин Алсу белән тагын килешергә туры килә, карлыган ул яшелчә түгел дип уйлыйм. Һәм сез бик дөрес уйлыйсыз, карлыганны яшелчәгә берничек тә кертеп булмый. Афәрин кызлар, сез әлеге вакытта рекорд куйган кызлар булып торасыз. Бик яхшы уен бара сезнең. Алга таба да сезгә уңышлар телим. Бишлегә генә укыйбыз, Зөлфия. Бүген унлы баллар гына җыеп барабыз кесәсенә, Зөлфия. Һәм минем сорауларыма бик тиз генә җавап таба, Зөлфия. Инде менә без сиңа 4нче турны башларга уйлыйбыз.
Сен маңаша тапшыруларны караганың булдымы? Синең нинди фикерләрең бар? Мин бу тапшыруны караганым бар. Минемчә, бик кызык тапшыру, чөнки һәр вакытта үзеңне, мәсәлән, башка балалар белән чагыштыру һәр вакыт кызык, белемнәрне дә туплау, үзең дә экран аша уйнау һәр вакытта кызык минем өчен. Ярый, менә синең уеның бүген бик кызык булды. 4-нче турда шундый ук җанлы булыр дип уйлыйм. Миннән сиңа 10 сорау, синең тиз арада җаваплар. Белмисең икән, алга таба яки белмим дип әйтәсең, яме? Уйлап торган вакыт юк. Тиз генә җавап бирәбез. Һәр дөрес җавабың өчен синең исәбеңә 1 балл язылып бара. Әзерме? Киттек. Җир йөзендә ничә материк бар? Җир йөзендә 6 материк бар. Дөрес. Кофеның татарчасы? Кахва. Дөрес. Җир сүзенең уртасында нәрсә бар? И хәрефе. Дөрес. Аергыч җөмләнең нинди кисәге? Аергыч җөмләнең иярчен кисәге. Дөрес. 22-дән 12-не алгач ничә була? 22 минус 12. 10. Дөрес. Килнең антонимы? Белмим. Кил сүзенең антонимы? Кил. Белмим. Нәрсә? Кил. Кил. Кайт. Кит. Кит. Сахара нәрсә ул? Шул. Дөрес. Апрель кайсы ел фасылы? Яз. Дөрес. Белемсез керәсең, хәзинә алып чыгасың. Тавышмакка җавап. Белемсез керәсең, хәзинә алып чыгасың. Китап. Юк, мәктәп. Негроидлар, монголоидлар, европеоидлар булар. Расалар. Дөрес. 8 сорауга дөрес җавап бирдең. Афәрин, бик яхшы нәтиҗә. Рәхмәт. Коридордан басып алсу, килә үзе генә, үзе сөйкемле, үзе усал, үзе былай бер дә усал түгел кебек шикелле. Хади такташ синең турына шулай дибез, син усалмы? Юк. Бүген җиңелсәң усалламысыңмы? Юк дип уйлыйм. Без син дөрес җавап бирергә тиеш иде. Мин бүген җиңелмим дигән. Ярый, шаяруларны әйтә артта калдык. Миннән сиңа 10 сорау, син тиз арада җавап бирергә тиеш. Сөйләштекме? Әгәр белмисең икән, белмим, алга таба дип әйтәсең. Һәр бер җавабың өчен сиңа 1 балл. Син әзер булсаң, беренче сорауны куй. Әзер. Татар телендә ничә килеш бар? 6. Дөрес. Ландыш чәчәге тагын ничек атыйлар? Икенче төрле. Ландыш чәчәгенең атамасы. Белмим. Энҗе чәчәк. Кое сүзенең төбендә нәрсә бар? Йер. Дөрес. Хәбәр җөмләнең нинди кисәге? Мустақил сүздер. Юк, нинди кисәге дип сорадым. Баш кисәге. 19-га 3-не кушкач ничә була? 19 плюс 3. 22. Дөрес. Акның киресе. Кара. Дөрес. Җирнең иярчене. Җир планетасының иярчене. Ай. Дөрес. Июль кайсы ел фасылы? Җәй. Дөрес. Кечкенә генә йорт, эче тулы корт. 1, 2, 3, табышмак дип ул. Кыяр була бу. Евразия, Австралия, Африка булар. Материклар. Дөрес. Синнән 7 сорауга дөрес җавап кабул алдык без. Афәрин, яхшы нәтиҗә бу. Кызлар, рәхмәт сезгә бик күңелле уен өчен. Чынлап та сезнең белән уйнавы үзе бер рәхәт булды. Сездән мин үзем дә бик күп яңа әйберләр белдем. Шуңа күрә сезне тагын көтеп калабыз. Әлбәттә инде икенче турыбыз плей-оффта сезнең белән очрашырбыз, яме? Рәхмәт. Бүгенгә саулашабыз. Сау булыгыз. Бу тапшыруда мин әлбәттә белемнәремне санап карадым. Белемнәрне сынау ул һәр вакытта кеше өчен, шәхес өчен бик кызык әйбер. Ул үсәргә мотивация булып тора, этәргеч булып тора һәм әлбәттә мин бу тапшырудан да үземә берәр нинди этәргеч алып куйдым. Миңа бу тапшыру бик ошады, чөнки бу татар халкы өчен бик зур байлык, ул бик кызык. Хәзерге вакытта татар телендә шундый программалар бик әз, шуңа күрә минемчә ул бик кызык һәм үзеңнең белемнәреңне сынау ул һәр вакыт кызык дип уйлыйм.
Уенның нәтиҗәләре белән танышыр вакыт җитте. Күреп торасыз, Алсу һәм Зөлфия җиңел генә лидерлар рәтенә басты. Аларның нәтиҗәләре башкаларныкы белән чагыштырганда күпкә югарырак. Әгәр син дә аларның уңышын кабатларга теләсәң, тапшыруга рәхим ит.